Узган дүшәмбе муниципаль район хакимиятында үткән оператив киңәшмәдә көн үзәк мәсьәләләрне тикшерү белән бергә бик күркәм чара узды. Гомере буена туган районына хезмәт иткән Югары Мончар авылы егете, моңа кадәр район хакимиятының эшләр белән идарә итүчесе вазифасын алып барган хөрмәтле райондашыбыз, тәҗрибәле җитәкче Салават Хайдаровны хаклы ялга озату тантанасы булды. Тәү башлап сүзне район башлыгы Илдар Мустафин алып, Салават Миргасим улының тормыш һәм хезмәт юлына байкау ясады. Сіз 1 март күні 58 елында Югары Мончар ауылында туғансыз. Башқұрт дәулет университетін бітіргенсіз, география специальности бойынша. Шулай ук соңырақ Башкирская академия госслужбаны бітіргенсіз, юриспруденция специальности бойынша. Ғұмыр бойы шушы Илеш районына хезмәт еткенсіз. 75 елдан берлі сіздің іш стажығыз башланған. Бұл іш стажында Қарабаш мәктәбінде оқытушы, шулай ук партком секретары болып ішлеу правда қожалығында. Шунда ук Коммунистлар партиясы отделында инструктор болып ішлеу. Бұл 87 елдан 91 елға. Шулай ук 2 мәктәптә оқытушы болып ішлеу. Шулай ук социаль обеспечение бөлігінде ішлеу жетекші болып. Ұзақ еллар пенсия фонды білән районда жетекшілік иту 98 елдан берлі. Мына енді біз 7 ел мұнда шошы қызметті управ делами болып муниципаль районда қызмет қойдық. Шошы ішлер барышында 32 ел бойы сіз бессменно председатель избирательной комиссии района на протяжении 32 лет. Бұл шырда нендеген сойлаулар болмағандар, сіздің іш стажында нендегені партиялар, нендегені жетекшілер, нендегені президентлар, генеральный секретарлар алмашмағандар. Менің енді шын жүректен рахмат сөздерін жеткересім келе сізге, сіздің ішлеген ішігізге, сіздің семьяға, яқынларыңызға. Салават Миргасимович айткені, бұлай айтмай біз мен жұмға күнніштен кетем де құш деп айтып, олай болмай. Өмір бойы районға ішіні, қызметті қойғаш, сәлематлықны сарыф еткеш. Рахмат біріншіден қызметіңізге, Салават Миргасимович. Жаныңызны, тәнігізні беріп, шушы районға. Алдағысында да сәлематлық берсін Құдай. Алдағысында да шушылай құшат, дәрт болағыз. И шушы решение білән қабыл еткеш енді, біз решение білән қолайынды ризалашырға ғана. Рахмат сізге. Мұнда yazылған. Рахмат сіздерді. Мен ойлайым, алдағысында да бұлар әлі наградалар деп айтып көтеміз, олар жіберілген барсы да. Мұнда жеңгешейге, әлі олдық та шешкен. Мен ентем әзірләгіз әлі, Салават Миргасимович қатыр, жеңгешейге шешкен әзірләгіз. Жеңгешейге бермелі етіп, біздің есімден барымыздан да. Кімімді біздің бәлекегені бөлектер. Салават Миргасимович біздің управление біле 15 жыл жетекшілік етті бетінде. Ол ұйышманы бек яқшы етіп шынап барды. Аның нәрсе деп айтасы керек. Аның вақытында біздің управление Россия Федерациясы бойынша, федерал округлар бойынша, республика бойынша ең яқшы управлениелар есім алды енді ол. Действительно. Аның мұна біздің управление әліге халге кетерді. Капитальный ремонтлар жасап, реконструкцияларын жасап, бик удобный ішлерге де, клиентларға да пайдалы ішлеп кетті. Зор өзіне память жасады. Екіншіден аның дәуірінде шушы управление қарарға бик көп делегациялар келді анда, өзіміздікінде республиканықында шунасың аның делегациялары енді өрендерге, семинарлар өткерділер, жиылышылар өткерділер. Но мен самый главный нәрсе айтасып, ол прекрасный коллектив создал. Прекрасный коллектив. Мен әлі 7 ел, анасын 7 ел ішлейм. Мен ана арқасында бір замещание де ләкмәді. Аллаға шүкір біз аның үшін продолжай етеміз. Біз тоже алдаңғалардан үйірдік бейтінде, республиканы алдық бейтінде тоже. Ол аның коллектив арқа, менің заслугы, аның заслугы шық. Шоның арқасында енді. Мұнда отырған қыздарды көтеріліп бара, администрация қалдарына келзіні, ол бейтінде аның өстірген кішілері. Салауат сеге рахмет зор етіп. Қыздар зор етіп сәлем айттылар. Мен сеге мотор етіп бөлек тапшырамыз, универсалдан сертификат өзіне керек бөлек шағыларсан. Мен нәмә кейтесім келем. Мұна шу ішлеген қызметлерінің жемешлерін ұсау етіп салды. Мотор етіп яшай келесін.
Біздің салат өлкәсін ішілен Уралсыпта біргеліп банк клиент системасын башлап барып, Илеш районында бірінші пенсионный фондтан шығанып кетті. Беке бір шап шықты, жарып шықты. Бір заманы тоже почти аның қоласында ішлей yazғаным әзден қалды. Шунан соң енді дальше біргеліп администрацияда бек көп еллар шыладық. И мына Иллашат айтып өтті, 32 ел избирательный системаны возглавляйты біздің районда. Действительно, республикада бүтен бұндай зор сұратта ішлеген кіші юқ. Ол буквально у истоков создания избирательной системы не только республики, а в целом Российской Федерации, потому что Советский Союз вақытында һәм инде Российской Федерацияның инде создаваться кеннән шуннан башлап җибәрде и до конца буквально быелның апрель аена кадәр шушы нене возглавлять килде. Центральный избирательный комиссиясы менән Елена Анатольевна һәм Доmatова Марина Борисовна сезгә зур итеп кайнашларны әйттеләр и сезнең бесценный опытны үзмәскә сезне инде комиссияда күтіп тұрабыз. Сезнең безусловно опыт, ул кадәр еллар җыелган опытны юкка чыгармаска иде. Сез алай айтсак та, сез барып әйтеп торасыз, өйрәтеп торасыз. Эштә бик күп ниләр өйрәттегез. Шуңа салат өлкәсен сез хәзер бары өйрәтик атмайсыз. Бездән бәлки генә бүләк шул тыныч атмаска, нәрсәләр эшләп торырга. Шуңа сезгә зур итеп рәхмәт. Өйрәттегез, дәшә өйрәтерсез дибез. И без все-таки үзебезнең составта сезне сайлау темасы белән үзмәсбез дибез. Хәзер син дә менә как бы безнең коллективта безнекәдә менә 11646, 11647 кеше син бүген бер берсеннән. Шуңа мен менә иптәшләр Хайдаровтан семьялары белән бар практически күбесен беләм. Әтисен беләм. Әтисе аның Һәрвәте колхозда за ферма эшләде. Почти күп еллар. 26 ел. Энесе, абзыйсы бар. Без аның абзыйсы бер елда кайттык монда районга. 74 елны. Ул главный зайтек был управления. Аның зур абзыйлары бар иде, зур абзыйлары. Ул ся начальник милиции Бураевский районы булып эшләде. Бураевский. Алар булган донлык семья. Салам икәнсез, матуритын ял итәргәсен. Коллектив сені unutmayacak, senatörü unutma. Evet, şimdi birisi sana приглашение бирәбез, birisi приглашение. 18 декабрь günü pensionerlar белән театрга барабыз, ярымы? Шулай башка төрле учреждение бүлек җитәкчеләре Гөлнара Кашапова, Раил Гомәров, Айгөл Хабирова, Нәфис Хабетдинов котлау сүзләрен җиткерде. Күп еллар иңгә иң терәп бергә эшләгән хезмәттәшләренә Салават Миргасим улының да ихлас рәхмәтләре, матур теләкләре бихисап булды. Менә минем үзем шушы 61 яшькә җиттем. 5нче руководитель эшләйм, Рахматов вакытында. Барсылар белән дә эшләдек. Барсылар гайз калдырдылар. Иң тыңгысыз бергә эшләгән диләр җатыш булды. Әнәзе күбрәк каламда. Шуңа мен шатман белән шушы бергә аның куластында эшләгә туры килгәнгә, сез менә шатны бергә эшләгәнгә, коллектив прекрасный. Әле бер көн бер районга җибәргәчтә ни красный тел карап чыкты билдә шатыш. Безнең район центрга җитмәй, алар хөрмәсеннәр дә, мактамасыннар да. Прекрасный районда эшләтәбез, эш урыннары бар. Аллага шөкер. Сезгә баралар рәхмәт итеп, теләйм тазалык, исәнлек. Монда биография әйткәндә теге уйламастар дип минем гарантистам 2 ел сынбайттым, пресс космодромда әйтми калдырдылар. Ата теге армия алмаган дип уйламасыннар дип. Шуңа асында үтәп чыктык. Но тормыш юлы, гади тормыш юлы, булганнан түгел, гади авыл баласына үскән кеше. Мин просто сез булмасагыз җитәкчеләр, кырда иптәшләр булмаса, коллектив булмаса аны геп чыктымбай. Пенсия фонд коллектив тоже бергә эшләдек. Дәврләрдә алдык бит инде. Җиңел эш түгел кайда да аны сөйләп киттеләр бит. Җиңел булды, нәрсә кидем? Батамырта пенсия фонды бәйләнгән бит ниш страховатлы бәйләнгән. Банк клиентта банк белән, архив белән дә, ЗАГС белән дә шуңарга үлгәндә итәс төшүп калдырасың, шуңарга бергә эшләдек. Райфалар белән бәйләнгән бит инде. Сүзгә кыскартып итәскәләр сезгә зур рәхмәт. Безнең белән сабыр булып эшләгәнгә, кардик кеше характерлы, үз холкы бар. Ну, сездә кызу кеше авар тарта, шәдә бетереп мәшуа мин решать итеп китергә дип. Шуңарга барызга теләйм, тазалык, исәнлек, матур итеп шушы семьяларны и алакысын әйтәскелә инде наступающим новым годом. Яңа сезгә барда вакытлар китерсәң, семьягызда шатлык булсын, кайгылар килмәсен бит инде. Лайыклы ялга чыккач, яңа тормыш башлана диләр. Без дә Салават Миргасим улын ихлас тәбрикләп, аңа ныклы сәламәтлек һәм үзенең зур тәҗрибәсен яшьләр белән бүлешеп, киңәшләрен биреп, бәрәкәтле озын гомер итүен теләп калабыз.